Умартачылык татар халкында гомергә нәселдән килә торган шөгыль. Чыгышы белән Илеш районының Ибраһим авылыннан булган Илшат Ибраһимовның да бу мавыгу балачактан нәселеннән килә. Шунысы куанычлы, аның бу шөгылен дәвам итүчесе бар. Кызы Диана һәм аның гаиләсе, кияү Рөстәм, моныклары Роза белән Әминә дә умартачылыкның нечкәлекләрен бик теләп өйрәнеп бу хезмәткә керешкән. Умартачы булу өчен әнә шул бал кортлары кебек уңган булырга кирәклеген әйтә тапшыру герое. Һәм инде стресстан да бик яхшы дәва икән бу шөгыль. На пчел смотришь, как они работают. Это удовольствие такое, конечно. Тут, во-первых, запах. В Японии вот этот улевой воздух, его в шары надувают и продают. Вот у меня отец астматик, вот ему помогает это, да самому помогает. Но зимой в город приезжаешь, там давление бывает что-нибудь, а здесь никакого давления, ничего, свежий воздух, работа. То есть это еще лечение? Да, конечно. Это я вот с одним старым пасечником разговаривал, он говорит, пчеловодство — это единственный труд, который дает здоровье. Бала чакта кул астына кереп умартачылыкның бар нечкәлекләрен күреп, белеп үскән Илшат нигәдер киләчәген мәгариф өлкәсе белән бәйли. Уфа шәһәренең 39 санлы мәктәбендә хезмәт куеп, тормышын 180 градуска үзгәртеп, язмышы аны янә бал кортлы тормышка алып кайта. Башта инде әлеге шөгыль хобби кебек кенә булса, соңгы 20 ел ныклап булышам аның белән ди Илшат Вагыйз улы. Бүген инде 200 баштан артык умарта карый ул. Тукымнары нинди икән? Бу хакта безгә ул үзе сөйләде. Карнику мы держим, мы карнику, она миролюбивая, с ней работать просто легко, удобно. Приобретаете? В Германии берем плематериал, сами маток выводим. Уңган бал кортларына табигать кочагы кирәк. Ибраһимовларның умарталары Илеш, Дүртиле, Архангель районнары кырларын, орманнарын, болыннарын гизә. Бу хезмәттә авырлыклар туамы? Уңышның сере нидә икән? Ни өчен илдә башкорт балы бренд санала? Бу һәм бер шәлкем башка сорауларга җавапларны Илшат әфәнде эше барышында кайтарды безгә. Какой-то ауырлык бармы? Конечно, ауырлык, это же это добровольная каторга. Это же селя надо мед отбирать. Это ладно, вот сейчас Хорабдега мы вот сюда вот залезли. А юкяда стоишь на поляне, там. Во-первых, это надо пчел любить, это нельзя. Пчел хотят держать многие, вот я с кем не разговариваю, не у всех получается. Пчел надо любить, надо много читать, интересоваться. Но сейчас интернет есть, сейчас все есть. Тем более у нас в Башкирии нам повезло. Вот почему вот он ценится, вот он же мед. Он же у нас вот липа, она. Самый лучший мед — это липовый мед. А он у нас в Башкирии его основная масса. Там по разным источникам где-то 30% мирового запаса липы в Башкирии, где 50 говорят. В форуме спор зашел, вот эти челябинские, оренбургские пчеловоды возмущаются, почему бренд башкирский мед есть, а ихний мед не ценится, хотя вроде бы они рядом, и мед такой же. И там один выступил биолог, он не с Башкирии, главное, интересно, и он и говорит, что вы не спорьте, говорит, в Башкирии, говорит, это уникальная природа, вот этот Урал весь зарос, говорит, он липой, и Урал он задерживает ветра холодные, и все тучи, наоборот, собирает, и дожди там проливаются, и получается благоприятный климат, и поэтому там, получается наш идеальный башкирский мед. Шулай ошаган шөгыльне бар күңелне салып башкаргач, аның авырлыгы әллә ни сизелми дә. Чөнки бүген бу аның өчен һөнәр генә түгел, тормыш рәвеше. Умартачының эше җәй көне генә дип уйлаучылар ялгыша. Кышын да вак-төяк табылып тора ди Илшат Вагыйз улы. Тырышлыгы да бушка китми. Бүген аның үз сатып алучысы бар. Яхшы бал арзан була алмый. Агымдагы ел авыл хуҗалыгы өчен бик авыр килде. Эссе шиллә бар дөньяны киптерде. Балчылык өчен ел ничегрәк булды икән? С ребятами разговаривал, которые юг Башкирии, у них засуха хорошо. По взятку плохо у них, наоборот, у них из-за засухи. А у нас нормально, хорошо получилось, потому что липа хорошо дала. А гречка наша посевная, и вот дожди прошли. По меду неплохо, в принципе, этот год. Умартачы Илшат ага бал кортлары хакында көннәр буе сөйли ала. Хезмәтен шул кадәр яратып, барлык нечкәлекләрен белеп башкара ул. Ай, балы да балы. Бал кортларының ничек мәш килеп эшләүләрен күрсәгез. Әллә умартачының шулай тәмләп сөйләвенә, үземә дә әле бу һөнәр бик кызык һәм мавыктыргыч тоелды. Илшат әфәнде кебек бал корты чагуыннан курыкмасам иде ул. Луиза Шарафутдинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.